Какое давление у вас рабочее? Ой, я уже давно по-разному бывает. Гриппка каршы прививканы дәваханәгә бармыйча үзең яшәгән йорт тирәсендәге мәйданчыкта да ясатырга мөмкин. Сәламәтләндерү акциясе зәйдә өлкәннәр көне уңаеннан 3 көн дәвам итәчәк. Медицина хезмәткәрләренең бу ел мондый шартларда беренче эшләүләре. Без бүген беренче тапкыр чыктык әле менә. Гриппка каршы вакцина ясарга дип, әле килүчеләр күренми. Урнаштык менә, әйберләрне әзерләдек, көтәбез. Әле халык белеп тә бетермидер. Килеп сорыйлар, но әле ясарга ясамадык әле берәүгә дә. Рәисе Буранбаева да шәһәрнең үзәгендә яши, гриппка каршы прививканы ел сайын ясатам ди. Ел сайын ясатам мен аны. Файдасы бардыр инде, кем белгән инде аны. Авырганыгыз бармы соң? Бар. Булай нитмим җиңел сәүт керәм. Вакцина ясатып чыккач, шунда ук сатурацияны, кан басымыңны да үлчәтергә мөмкин. Бу ел район үзәк дәваханәсендә прививканы 32 мең кешегә ясарга планлаштыралар. 27 сентябрьдә Яңа шәһәрдә, ә 28-дә сәгать 10-нан 2-гә кадәр энергетик мәдәният сарае каршында вакцина ясатырга була. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Үзәк хәбәрләре.